Эмилия, мин жираф. Мин Айша, мин Салаватикта пихи. Мин Сейде, мин Салаватикларда катнашам. Мин Йылбарыс. Минем исемем Бахтияр. Мин Салаватикларда Аю. Мин Булат, Салаватик, пингвин. Минем исемем Аделина. Мин Салаватик проектында бер мөгез ролен башкарам. Беләсезме, мин үзем дип әйтер идем проектның авторы, ләкин ул алай түгел. Минем җитәкчем Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Садыков. Ул миңа көн сайын, очрашкан сайын, миңа татарча кукутиклар яса. Балалар татарча җырласыннар. Татарча кукутиклар кирәк дип әйтеп торды. Көне, төне, һаман эшкә этәреп, индәп торгач, Салаватиклар барлыкка килде. Проект башланып китте бер яхшы гына идеядан. Мен үзем дә әти кеше, менә төпчек кызымны тәрбияләгәндә, үстергәндә бер 6-7 ел элек без инде YouTube'та видеолар бик күп карыйдык, мультиклар, башта теге синий трактор булды, аннары кукутиклар булды. Үземә дә шулай очрарга һәм күрергә туры килде. Шушындый җанлы контентның бала чагадан тәрбияләүдә мөһим булган. Һәм менә шундый мөмкинлек безгә туды, президентыбызга бик зур рәхмәт, аның каршындагы телләр комиссиясенә Марат Готовичка. Безнең шундый туды мөмкинлек бу хыялыбызны тормышка ашырырга. Һәм без инде менә Зилә белән шулай сөйләшкәндә, шундый идея килде. Әйдәгез әле шундый кукутика кебегрәк бер форматны татар телендә барырга китерик дип. Менә шушы яхшы идея, яхшы җиргә эләкте, борлык яхшы туфракка төште, һәм менә шундый җимешләрен биреп, ул үсеп китте. Миңа вокал белән профессиональ рәвештә шөгыльләнүче ярдәмче кирәк иде. Көннәрдән бер көнне миңа Зилә ханым шалтырата. Бүгенгедәй хәтерлим, Татмедианың 9-нчы катында тәрәзә буенда беренче тапкыр танылган артист Гөлназ Гафуровга шалтыратуымны. Һәм инде Зилә ханым миңа бер проект тәкъдим итте. Гөлназ, исәмесез, менә мин Зилә журнал чыгарам, миңа 6 җырлаучы бала табып бирегез әле дип әйткәнемне хәтерлим. Инде ул проектның нәрсә икәнен белгәч, аптырап калдым. Әйтәм, Зилә ханым, мәдәм инде күптәннән мин мондый проект турында хыялланып йөрим. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безне очраштырды. Хәзер мин сезгә ничек Салаватик булганымны сөйлим. Мин Салаватикларга Казан филармониясыннан ләктем. Бер көнне Гөлназ Җәмилин звонитты әтигә сорау белән. Булат Салаватик проектында катнашасы киләме? Мин бик теләп ризалаштым һәм шулай мин Салаватик жираф булдым. Миңа сорау бирделәр. Син Салаватик проектында катнашасың киләме? Мин әйттем, әйе. Һәм мине сайлап алдылар. Мин бик шатландым. Һәм Гөлназ Җәмиловна мине чакырды бу шәп проектка Салаватикка. Аннары без Зилә апайына килдек тә, съемкалар булды, запись булды. Аннары безгә бирделәр костюмнарны, мин тигр. Безнең беренче җыр ул булган иде Әпипә. Мин аны бик тә хәтерлим һәм миңа бу җыр бик ошады. Бүгенге көндә минем яраткан җырны YouTube'та 100 миллион кеше караган иде. 120 мең кеше караган иде. Сәйдә ул безнең иң кечкенәбез. Без аңа инде төпчек балага каран кебек карыйбыз. Гел аны сыпырып кына торабыз, әле ул безнең тигрда. Кай вакыт характерны күрсәтеп алырга мөмкин. Ләкин инде аны сыпырып уй җайына торсаң, ул бик шундый хәтер мөләем, тырыш бик кыз, бик матур җырлый. Сәйдә безнең камерадан да курыкмый, миннән дә курыкмый, бөтенесен бастырып, бөтенесенә хуҗа булып йөри. Һәм инде шуның белән ул кызык, ул безнең Айдаман. Менә мин мәктәптә укыйм, анда коридордан барам, янда аннары миңа киләләр балалар. О, Сәйдә, син бит Салаватикларда катнашасың. Минем кызым Сәйдәнең теле бик иртә ачылды. Ул инде менә минем тырышлык белән дип әйтергә дә мөмкин. Без сөйләшә башлаганнан бирле аңа гел татарча әкиятләр куеп, татарча җырлар куеп тордык. Өйрәнсен, татар телен белсен дип. Сабыйлар үзәгенә йөрттек. Чөнки мин үзем дә, минем гаиләм дә, әти-әниләрем бик тә татар телен белүен теләделәр.
һәм без аңа дөрестән дә бик күп көч керттек. Һәм инде менә бу проектка эләгү минемчә аңа бик тә зур плюс булды дип әйтәм инде име. Без әле бит монда килеп эләккәндә аңламаган идек тә. Җырлар өйрәнеп кенә шуның белән шул бер-ике җыр яздырабыз да шуның белән шул дип кенә уйладык. Ләкин инде менә тора-бара аңлыйсың, нихәтлек көч кертергә кирәк булганын. Җырлар өйрәнү, хәрәкәтләр өйрәнү, үзеңне башка балалар белән бергә элемтәдә тору. Булат инде безнең башка арасында олысы булгач, мин аңа олара каран кебек карыйм. Олы малай безнең. Ул шул кадәр оста баянда уйнаучы, шулай ук. Бик матур тавышлы, үсә-үсә аны тавышы тагын да икенче яктан ачылып китте. Сольный җырларында бик оста башкара. Һәм инде бик тә ярдәмчел, нәрсә анда ташырга кирәкме, нәрсәдер күтәрергә кирәкме, һәрвакыт йөгереп килә һәм ярдәм итә. Һәм менә шул ярдәмлеге белән ул үзенә менә каратып тора инде. Булатыбыз минем күршем булып чыкты. Без аның белән бергә китәбез, бергә кайтабыз һәм иң кызыгы менә балалар бер-берсенә терәк булып, бер-берсенә ярдәм кулын сузып яшиләр. Минем улым ул бик тырыш, эшчән, ул агачлардан төрле эшләмәләр ясарга ярата, баскетбол белән шөгыльләнә. 6 яшендә радиога кушылып җырлый башлады. Һәм дәвәнисе инде әйдәле без моны музыкага биреп карыйк әле дип киңәш бирде. Һәм мәктәптә 1нче класстан музыка мәктәбенә алдылар. Һәм хәзер инде уңышлы гына төрле проектларда катнашып, төрле концертларда катнашып, клиплар төшереп, шулай итеп менә уңышлы гына эшләп килә. Эмилия миңа беренчедән якын, аның минем улым белән бер мәктәптә укый, без аның белән бик яшь мәктәптә очрашабыз. Ул шул кадәр якын итә, күрешкәч тә килеп кочаклап алар Уфиапа дип. Нинди җыр өйрәнәбез әле без, безнең киләсе җыр нинди була? Иң беренче белә торган Салаватик мөгаен нинди җыр өйрәнәчәк безнең? Эмилия безнең бик җаваплы. Бөтен эшкә җаваплы итеп карый. Һәм инде җырга, сүзләргә килгәндә бөтенесен яттан белеп килә. Эмилия кичкенәдән җырларга бик ярата. Ул төрле конкурсларда катнашырга ярата. Кечкенә балаларны татар телендә сөйләшүгә, биергә, җырларга дип өйрәтәбез. Алар менә моны күреп, безнең белән бииләр һәм шуңа алар татар телен беләләр, бииләр, җырлыйлар. Һәм аларның күңелләре күтәреләр. Аделина безнең бик тә җаваплы һәм шул кадәр әйбәт татарча сөйләшүче кызыбыз. Һәм инде бик оста биюче дә ул безнең нинди генә хәрәкәтләрне күрсәтсәк, то бик оста эләктереп ала. Һәм инде әле үзе укытучы булып, башка салаватикларны да өйрәтә белә. Молодец. Аделина безнең Салаватиклар проектының апасы дип әйтәм. Һәм инде бөтен балалар аңа ияреп, аның сүзен тыңлап, аның үрнәгендә үсәләр, проектта үсәләр. Кечкенә вакыт җырларга ярата иде бик тә. Караокелар итенеп, любой таякларын алып, шулай итеп биеп җырлап йөри инде ул. Кечкенәдән үк шук иде, авызы ябылып тормый, һаман елмаеп, шаркылдап көлеп тора иде инде Аделина безнең. Әле дә шулай, но хәзер әзрәк йөрәгендә зурая төшкән булып, кызларча әйтенә башлады бераз. Минемчә, безне балалар яратып карый. Чөнки без бик кызыклы итеп видеолар төшерәбез. Безгә күгәрченнәр дә килә, күбәләкләр дә килә. Алар инде балаларны әлбәттә шатландыралар. Безгә күп артистлар килә, шуның белән дә кызыклы. Айша безнең шул кадәр юмарт, аның инде студияга төшерә башлауга килүгә, ул үзенең дусларын, салаватикларны сыйлый башлый, тәмлешкәләр белән кыстырып килә, чупа-чупслар, конфетлар. Бик тә юмарт, йомшак телле безнең бик матур кызыбыз. Һәм инде аның костюмы да тур килеп торганга, песи кебек, шундый мөлаем, ягымлы салаватик. Айшабыз безнең ханбикә кебек кыланса да, ул шулай ук бөтен эшне төгәл итеп, җиренә җиткерә. Йомшак күңелле ул үзе, кешегә бик булышырга ярата ул.
Үзенә булмаса да кешегә ярдәм итәргә тырыша гел. Рәсем ясарга ярата. Ул художественная школага йөри. Бик рәсем ясарга ярата инде ул. Мин сезне һәм минем коллективны бик яратам. Һәм безнең бик матур бер егетебез бар, Бәхтияр. Ул шул кадәр менә бөтен әйберне күңеле аша уздырып, шул кадәр якынала, бер нәрсә булса анда борчыла. Ул да бик хәрәкәтчән, тик тормас ут егет. Бахтияр безнең кояшыбыз. Бахтияр инде җырласа, биесә, сөйләсә, бөтен ямьләнә. Миңа аю роле бик ошый, чөнки ул көчле һәм бик батыр. Бахтияр инде ул безнең бик тормыш сөючән, тырыш малай, үзенә бик таләпчән. Салаватиклардан тыш ул әле театр белән шөгыльләнә, спорт белән шөгыльләнә. Мәктәптә дә әйбәт укый. Инесенә инде ул үрнәк. Дуслар, мин салаватиклардан бер кашан да китмим. Бу проектны эшләгән һәрбер кеше бу проект өчен җанын биреп эшли. Ул анда нинди рәхәт таба. Зиләдән башлап, анда төшерүче кызлардан, монтажлаучылардан, анда җырлаучы, биюче кызлар да, хореограф, бөтен һәр кеше бу проектка кем кысылган, ничектер аңа кушылган икән. Ул аны җаны белән эшли. Һәм менә аның нәтиҗәсен дә күрәбез без. Бүгенге көндә Татар ютубында иң популяр балалар өчен проект бу. Иң күп караулар, иң күп кабатлаулар. Миннән интервьюлар вакытында иң еш биргән сорау ул Салаватик проектының уңышы нидә? Һәм мин һәр вакыт бу сораудан качарга тырышам, чөнки мин ул уңыш сырын үзем дә белмим. Бәлки ул оста ясалган анимациядер, бәлки ул костюмнардыр, бәлки ул уңышлы сайланган җырлардыр, бәлки ул балаларның матур йөзләридер. Ләкин бер әйберне мин төгәл беләм, Салаватикларның төп уңышы ул проект өстендә эшләүче команда. Һәм мин форсаттан файдаланып, зур сәламнәремне һәм рәхмәтләремне җибәрәсем килә Руфиягә. Ул проектның төп координатор, балалар белән эшләүче, җырлар сайлаучы минем төп ярдәмчем. Салаватикларның бик матур костюмнары бар. Аларны без проект башланыр алдыннан аерым махсус тектердек. Һәрберсенең балаларга туры килгән җәнлекләрне сайладык. Һәм инде менә съемка бар алдыннан без шушы костюмнарны кыстырып, менә монда җилкәбезгә салып, инде кыстырыпмы инде алып барабыз студияга. Һәм инде съемка башланыр алдыннан балаларны киендереп, кемнәрнең чәчен рәтләп, маңгайларын ялтыраганнарны пудралап, аяк киеменең табанына скотчлар ябыштырырга кирәк. Һәм инде безнең менә шулар белән мәш киләбез. Салаватикның съемкасы башланды. Һәм безнең һәр съемка шундый кызыклы эштән башлана. Менә табаннарга скотч ябыштырабыз. Ул Айсылу, япь-яшь кыз, беренче тәҗрибәләрен нәкъ менә Салаватиклар проектына туплый һәм алга таба дөнья күләмендә аның исеме танылачак. Беләм. Мин әлеге проектта оператор. Бу минем беренче тәҗрибәм. Миңа камераны тоттырдылар һәм төшерделәр. Төшерәм шуннан башлап. Сикергән вакытта, бигән вакытта Салаватиклар кулларын менә булай иттереп сузырга тиешләр. Ә мин аларның кулларын кисмәс өчен менә булай гына сузыгыз, булай гына бигез дип әйтергә тиеш булам. Руслан Әмиров. Түбән Кама шәһәрендә Руслан Әмировны һәркем белә. Ул бик танылган кеше, җырчы, композитор һәм безнең очракта ул әле тавыш яздыручы һәм аранжировщик. Ул җырларны эшкәртәде. Аңа бик рәхмәтле, чөнки ул ай сайын берничә тапкыр Казанга килә, нәкъ менә Салаватик проектын яздырыр өчен. Мин үзем Түбән Камадан. Безнең Салаватик проекты белән эшебез шулайрак килеп чыга. Миңа күбрәк телефон аша шалтыратып, я язып мөрәҗәгать итәләр. Мәсәлән, җибәрәләр ноталар, мин ноталарны карыйм, аларга музыка язам. Җибәрәм электрон хат аша. Алар тыңлыйлар, үзләренең тәкъдимнәрен әйтәләр. Билгеләнгән вакытка килеп җитәм, аппаратларымны күтәреп, киләм, көйлим, кушам бөтенесен.
балалар килә, яздырганчы берничә кат кабатлап алабыз. Видеога төшәбез, фотога төшәбез. Шулай күңелле яшәп ятабыз. Гөлназ Гафурова. Ул балаларның әнисе, ул аларның төп җитәкчесе, вокал җитәкчесе. Нәкъ менә аның ярдәмендә балалар әлеге җырларны дөрес итеп җырлыйлар. Төп репетициялар нәкъ менә Гөлназ ханым Гафурова бер үзе үткәрә. Мин кадр артында гына түгел, шулай ук балалар белән дә катнашам. Алар белән шулай ук Салаватиклар проектында клипта төштем. Караужа авыл көенә. Ул клипта безнең күгәрченнәр төште. Һәм инде ул күгәрченнәрне күрүгә балалар бөтен нәрсәне оныттылар. Уйныйсылары гына килә, очыртасылары гына килә. Шулпан Закирова, шулай һәрбер безгә танылган шәхес. Иң элек безгә Шулпан үзәген репетициялар өчен бирде, аның өчен бик зур рәхмәт. Шулай ул безнең Айшаның әнисе дә, безнең әти-әниләр проектта гомумән искитмәле зур рольдә. Һәм Шулпан Закирова безгә хореография белән ярдәм итә. Съемкага килгәндә ул безне бик күп бите. Әлфия Юсупова бик күп еллар Салават күпере журналының баш рәссамы, искитмәле матур рәсемнәр авторы. Ул шул ук Әлфия апабыз безнең проектның бизәлеше өчен җавап бирә һәм матур менә фоннарны нәкъ менә ул әзерләп бирә. Аның ярдәмендә проект мультик сыман матур. Мин проектның рәссамы. Бу проектка катнашу минем өчен бик кызык. Ул минем өчен яңа тәҗрибә, миңа бик ошый. Кем кая басачак, кояшма, болытларма, ул рәсемдә бөтенсендә уйларга кирәк. Рәсемнәрне ясагач, мин аларны гүзәлгә җибәрәм. Ул аларга җан кертеп, видео форматка әйләндерә. Гүзәл Шакирҗанова, проектның режиссеры, проектның монтажеры һәм проектның үрдәге. Чөнки бер тапкыр без аңа алдан хәбәр итмичә аны мактанчык үрдәк җырында үрдәк итеп киендереп чыгардык һәм ул беренче белеме буенча артист, актер буларак бу рольне искитмәле әйбәт итеп башкарды. Съемка барышында идара итә. Монтаж вакытында зарлана. Ул проектның уңышының сирен белә. Чөнки бик зур эшне нәкъ менә гүзәл башкара һәм мин аңа кайнар сәламнарымны һәм зур рәхмәтемне җиткерәм. Баш мие бер дә туктамый. Гел эшли. Чөнки безгә һәр вакыт ниндидер яңа, кызыклы әйбер уйлап табарга кирәк. Әйтик, алар китап башалар, китап эчендә Тукай. Һәм Тукай әкиятләр персонажлары ишеп чыга. Урманда су анасын күрәләр. Шүрәлене күрәләрме? Үрдәкне поезд топтап китәме? Балаларга карарга уңайлы булсын өчен караоке язып куям менә монда. Сез хәрефләр буенча барасыз җырлап. Текстның мәгънәсенә карап без видеога да мәгънә салырга тырышабыз. Һәм әлбәттә, ниндидер заманча хәрәкәтләр кулланабыз. Балаларны игътибарларын җәлеп итәргә кирәк бит. TikTok хәрәкәтләре, YouTube хәрәкәтләре дисеңме? Без барысын да беләбез, без монарда профи. Җырлар сайлауның иң төп принципы ул күңелгә ошау. Шуңа күрә без Руфия белән үзебез яратып җырлаган җырларны, балачактагы җырларны сайлап алдык. Татар халык көйләренә игътибар иттек. Балалар арасында популяр җырларны шулай ук күтәреп архивлардан тартып чыгардык. Рәхмәтемне әйтәсем килә Татарстан телерадио компаниясына, чөнки аларның радио архивыннан без бик күп җырларны ишетеп, белеп кайттык. Аларны да бүген көндә кулланабыз. Салаватикларның яраткан җыры Елмай, елмай дип җырлап җырлыйбыз. Елмай, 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 елмай дип җырлап җырлыйбыз инде. Елмай,
Минем өчен бу проектта иң шәп килеп чыккан җыр ул яз җитә. Яз җитә, тәрәзәне ачтылар, тып-тып-тып-тып итә, эре-эре тамчылар. Салаватиклар проектның беренче җыры инде истә калды, әлбәттә, әпипә. Шуңа күрә бик кызык инде ул безнең өчен бик беренче булганга күрә истә калып, шундый Салаватикларның гимны кебек, девизы кебегрәк бара инде. Минем иң яраткан җырым Ак калач, чөнки мин анда төп рольдә булдым. Съемкаларда миңа торт тырттырдылар, һәм миңа шул тортка башым белән чумарга куштылар. Ак калач, менә шулай ул биек, менә шулай тәбәнәк. Әмма миңа әйтмәделәр ул торт бизадан ясалган дип. Аннары мин яңраган баш белән кайтып киттем. Минем иң яраткан җырлар ул Әссәламәгаләйкем, бер атнадан ничә кем һәм Сабан туй. Әссәламәгаләйкем, Әссәламәгаләйкем, илге сабый килдеңме син, Әссәламәгаләйкем. Проекттагы яраткан җырым шул Чума үрдәк Чума каз инде. Аны күп күрсәтәләр, күп ишетәбез, радиодан да тыңлыйбыз. Машинада барганда да ачып куябыз әле. Тавышын зурайтып бергә җырлап барабыз. Чума үрдәк Чума каз, Чума үрдәк Чума каз. Татар сәнгатенең иң чәчәк аткан чоры ул Совет чорындагы 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы еллар. Иң күтәрелгән вакыт. Анда көчле шагыйрьләр булган. Көчле музыкантлар булган һәм ул җырлар, безнең балачак җырлары, чын мәгънәсендә алар сыйфатлы әсәрләр һәм бүгенге ясалган, бүгенге әсәрләрдә аларны кабатлый алмый үзенең сыйфаты буенча. Шуңа күрә ул без кичкенәдән яраткан җырларны киедән кайтару, безнең балаларыбызга тыңлату, аны җырлату ул зур мөһим эш. Күпмедер вакыт үткәннән соң проектка танылган артистларны, җырчыларыбызны чакырырга уйладык. Siz bu üstüde pijama giyip giyген балаларның хәлен аңлыйсызмы? Ойда ни хәл? Ужас, славы. Әзрәк суынып алабыз. Һәм мин беләм, аларның балалары да, артистларыбызның балалары да Салаватикларны яратып карыйлар. Концертка килгән вакытта балалар әти-әниләреннән турып китеп, сәхнә янына килеп басалар. Һәм алар анда җырлыйлар, кушылып бийләр, аларны саклап торабыз, чөнки алар менә шушы нәни генә дусларыбыз безнең үзебезнең Салаватикларны тотып, капшап, яратып, аларны тешләп карыйсылары килә кай вакытта. Без тәнәфестә Салаватикларга кушылып җырлыйбыз. Ә мине экранда да күрсәтәләр, монда да күрәләр. Минемчә бу проект бик кирәк. Менә минем кичкенә кызым бар. Без хәзер рәхәтләнеп шул татарча җырларны тыңлыйбыз, өйрәнәбез. Телне онытмаска кирәк инде, әлбәттә. Татар телен. Татар телендәге җырларны арттырырга кирәк тагын да. Күбрәк Салаватикларга күбрәк репертуар, зуррак. Тагын да матур җырлар, алга таба яңадан яңа уңышлар. И барлык кемнәр бу проектны апараларга бик зур рәхмәтем әйтәсем килә инде. Мин Салаватикларның бүгенге составын искиткеч рәвештә яратам. Һәм мин алар белән саубуллашырга берничек тә әзер түгел. Ләкин балаларның шундый кимчелеге бар, алар үсәләр. Һәм без күрәбез Аделина да, Булат та, Эмилия да, алар проекттан буйлары белән генә түгел,
шәхесләре белән дә үсеп баралар. Аларның камерага, рамкаларга сыю мөһим түгел, аларның бу тормышта тагын да башка мөһимрәк эшләре бар. Мәсәлән, уку. Без беләбез, алар башлангыч сыйныфты тәмамлап, хәзер урта мәктәптә укыйлар. Монда аларның башка бурычлары бар. Әйбәтләп, тырышып уку. Без Булатка төп составтан китүен хәбәр иткәч, ул иң беренче аңа күңелсез булып китте. Һәм соңыннан инде, әйе, мин үсәм бит инде, мин узын буйлы, ул бит инде Салаватиклар проекты бәбиләр өчен, кичкенә балалар өчен дип үзен тынычландырды инде менә ул шулай иттереп. Чынлап та минем Салаватик проектымнан китәсе килми, чөнки монда хәзер минем дусларым бар. Әлбәттә, мин аны үзем дә уйлап йөридем инде китергә тиешле дип, потому что бит инде ул зурая бара, үскән саен бу проектларга туры килми уже. Мин бик шатланмадым, чөнки миңа Салаватик проектында булырга бик ошады. Бик күп дуслар таптым үземә. Мин Салаватиклардан китүен бик җиңел кабул иттем, чөнки минем буем инде узын. Әти-әниләргә нәрсә дип әйтәсем? Бик җиңел булачак түгел сезнең эшегез. Баланы йөртәсе була, йөртә белән алып киләсе була, кич белән күп тә шәһәрләргә барасы була. Сез әзерләнеп торыгыз. Бездән соң килүче Салаватикларга минем теләкләрем бар. Курыкмагыз, гелән биегез, җырлагыз. Салаватиклар озын гомерле булсын дип телисем килә, чөнки әле безнең шул кадәр күп җырлар, менә списоклар исемлек төзегән вакытта да без җырларны карыйбыз, әле җырланмаган, шундый халыкка таныш булмаган бик күп безнең балалар җырлары бар. Һәм инде аларны әлбәттә без үсеп килүче балаларыбызга тыңлатырга, ишеттерергә тиешбез, аларны җырлап үссеннәр дигән теләктә каласы килә. Ә инде менә минем хыялым инде ул Салаватикларның бренды белән төрле әйберләр җитештерү, шул бокаллар, рюкзаклар, уенчыкларда да безнең Салаватикларның җырлары яңгырасын иде, курчаклар булсын иде шундый Салаватиклы. Бөтен 6 бала, алар туганлашып беттеләр. Алар гел бергә. Бу проект дәвамлы булачак иншалла. Һәм инде бер буыннан икенче, өченче киләчәк буыннарга кадәр дә үсәчәк дип өметләнәм. Ә инде безнең беренче Салаватиклар алар истәлекле дип әйтәсем килә. Ләкин һичбер алар белән саубуллашмыйбыз. Бөтен концертларга да алай бер саларны алга таба да чакырачакбыз. Әле дә һаман Зилә Зинуровның әйткән сүзләре колакта яңгырый. Бу проектны башланганда әйткән сүзләре шундый иде аның. Безнең татар балалары, безнең Салаватикларның 10 җырларын өйрәнеп яттан белсәләр, димәк татар теле яшәячәк. Файда турында, милләт турында әлбәттә без аңларга тиешбез. Бүгенге балачага инде алар телефон белән туалар, телефон белән үсәләр, алар инде телевизор карамыйлар, радио тыңламыйлар, гәҗит укымыйлар кызганча каршы. Шуңа күрә без булдыра алган кадәр бу контентны, татар телле, жанлы контентны телефонга тыгарга тиешбез. Социаль сетьләргә, иң беренче чакта YouTube'ка, һәм аның киләчәге бар. Ул видео контент бер кайчан да картаймый, йөздәгән ел буе ул эшләячәк һәм алдагы буыннарга да файда китерәчәк. Дусларым, мин сезнең белән саубуллашмыйм. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока! Мин сезгә байлык, шатлык, сәламәтлек телим. Һәм Салаватикларны көн сайын карагыз.